әниләребез, рөхсәт итегез сезнең барыгызны да район җитәкчебез Рамил Рашидович исеменнән, район советы исеменнән, район башкарма комитеты исеменнән һәм шәхсән үземнең исемнән Әниләр көне белән чын күңелдән тәбрик итәргә. Сүземне менә бер шигырь белән башлыйсым килә. Әни дип язып куйдым, яңа яуган ак карга. Таптамагыз, һич ярамый әни сүзен таптарга. Менә безне кечкенәдән шушындый матур шигырьләр ятлатып, әниләргә булган хөрмәт белән, әниләргә булган ихтирам белән үстерделәр. Чыннан да менә сез бүгенге көндә әниләр, хөрмәткә лаеклы әниләр. Һәм инде сезнең дә әниләр бар, минем дә әни бар. Без инде барыбыз да кечкенәдән менә әниләр назында, әниләрнең хөрмәтендә үскән кешеләрбез. Без инде чыннан да әниләргә бүген бик игътибарлы, ихтирамлы булырга тиешбез. Мин инде олы рәхмәт җиткерәм сезгә, кадерле әниләр, булганыгыз өчен. Ил көннәребезгә, үзегезгә алмашка матур балалар тәрбияләп үстергәнегез өчен. Чыннан да районыбызда олы хөрмәткә, менә үрнәк итеп куярлык гаиләләр, әниләребез бик күп.